Физик мөмкинлекләре шикле балалар өчен сәламәтләндерү, ярдәм һәм аралашу чаралары үткәрелә. Мәрхәмәтлек кичәләренең берсендә хәбәрчебез Мөршидә Җиһанда булып кайтты. Монда җыелган һәркем бәхет төшенчәсен үзенчә аңлый. Әниләргә сабыйларының шат йөзләрен күрү, балаларга иптәшләре белән ярышта катнашу, кайберләренә сәхнә уртасында чыгыш ясау зур бәхет булып тоела. Безне жыл сайын шушында чакыралар. Без балабыз белән киләбез. Шушындый бәйрәм оештырган өчен рәхмәтем бик шиксез, чөнки минем улым бик көтә шушы бәйрәмне. Әгәр дә шулай инде безне улым чакырдылар дип әйтсәм, ул аны шатланып көтеп тора. Анда ди тәмне ашаталар ди, безгә бүләкләр бирәләр ди, матур апалар анда матур сөйлиләр ди, бик күңелле җырлыйлар, бийләр, үзем дә катнашам ди. Әлеге бәйрәмне көтеп алган Рәмилә ханымның улы Саматның күзләре тумыштан катаракта чире белән зарарланган, әллә ничә катлаулы операция кичергән. Сынауларга бирешми, бу юлы чиреген 4-5 билгеләренә тамамлаган. Я могу забыть в этом месте обо всех своих проблемах. Әлеге чараны уздыруны башлап йөрүчеләрнең берсе Җәмилә Сәгыйва балалардан да күбрәк шатлана. Ел саен махсус сценарий әзерли, төрләндерер өчен әкият геройларында чакыра. Әгәр ата-анага шундый Аллаһ Тәгаләдән сынау булган икән, ул инде авырмыйча, авырсынмыйча уларны күтәрергә мәҗбүр була. Бу вакытта инде ата-ана сынмаска, сыгылмаска тиеш, бала өчен барсын да эшли. Без бу балаларга булышу өчен Аккалфак оешмасы бергәләп, менә инде берничә ел шулай киңәштек тә, бергә шундый бәйрәм уздырырга булдык. Балалар, ата-аналар бу бәйрәмне көтеп алалар, алар өчен бүләкләр әзерлибез. Шулай ук менә иганәчеләр, аларга без бик зур рәхмәтләр. Малайлар, кызлар, кызлар. Мондый очрашуларда сәламәтлекләре шикле булудан тартынучан, уялчан балаларда сәхнә уртасына чыга. 7 класста укыйм, Мөлкәвалдан. Мин укыйм Иске Тәрбит мәктәбендә. Бик яхшы бәйрәм булды, бүләкләр бирделәр. Рәхмәт бик зур. Әлбәттә, сәләтне ачу беренче чиратта әниләр тырышлыгы. Үсә барган саен кайбер авыру балаларны тынычландырасы авырлаша. 3 малайым бар, 2 кыз, берсе инвалид малайым. Аңар әйтергә ярамый, бер сүз. Без чыкланып чыгып китә инде. Тумыштан авыру яисә сәламәтлекләре шикле балалар өчен өйдән чыгып махсус чарага бару, анда катнашу, аралашу үзе зур шатлык. Кайбыш районында яшәүче андый балалар һәм аларны тәрбияләүче әниләр аерым игътибарга алынган. Физик шикле балаларның әниләрен генә җыядырыйк, чакырадырыйк. Аннары инде уйладык та, мәйтәм, ник балалары белән чакырмаскасын. Балалары белән килсеннәр, матур итеп уйнатсыннар, бер-берсе белән күрешсеннәр дип, менә шундый кичкенәдән башланган бәйрәм бүген зур бәйрәмгә дип бәйләнде. Халкыбызның күркәм бер гадәте чәй табыны янында очрашып сөйләшү. Мәрхәмәтлек кичәсенә чакырылучылар тәм-томнар белән сыйланып, уеннарда катнашып, тормыш мәшәкатьләреннән азга булса гына да ял итеп ала. Бүген бөтен бәйрәм генә түгел, әтиянең жыл буе борчыган ниндидер сораулары булса, ниндидер мәсьәләләре булса, бүген аларга бу сорауларны чишергә һәм бу мәсьәләләрне хәл итәргә дип, ярдәм итәргә дип тә без шуңа күрә дә җыелдык. Бу кичә балаларга бик күп шатлыклы мизгелләр бүләк итте. Шуның өстәвенә барысына да район башлыгы исеменнән күчтәнәчләр таратылды. Мөршидә Җиһан, Владимир Юрков, Татарстан яңалыклары, Кайбыш районыннан.